Бүген сезнең игътибарыгызга ихлас тәүбәгә ничек килергә дигән тапшыруыбызны тәкъдим итәбез. Алдагы чыгышларыбызда без сезгә нәрсә ул тәүбә итү һәм тәүбә итүнең асылы дигән темаларга сөйләгән идек инде. Бүген сүз ихлас тәүбәгә ничек килү турында. Худайга бөтен уе акылы һәм йөрәге белән бирелеп ихлас күңеленнән тәүбә иткән җан гына югарыдан туа ала. Югарыдан тумаган һичкем күкләр патшалыгына керми ди Аллаһның сүзе. Алдагы тапшыруларыбызның берсендә без сезгә шулай ук югарыдан, ягъни яңадан туу турында сөйләгән идек инде. Яңадан туу ул Аллаһыдан яңа йөрәк, яңа рух кабул итү. Шул чакта гына изге рух аның күңелендә яши һәм ул җан Аллаһыдан туган яңа затка әверелә. Дөрес, аның әле җитешсез яклары, кимчелекләре дә, абынып егылган чаклары да байтак булырга мөмкин. Ләкин ул инде бөтенләй яңа зат һәм аны хәзер изге рух һәр нәрсәгә өйрәтә, тәрбияли, Худайны танып белүдә даими үстерә һәм камилләштерә. Аллаһы үзенең сүзеннән тудырган яңа затка әверелер өчен нишләргә кирәк соң? Инҗил һәр кемгә Аллаһының сүзләренә ышанырга, аларны йөрәгенә кабул итеп, ихлас күңелдән тәүбәгә килергә куша. Ихлас тәүбәдә ике як катнаша: изге рух һәм кеше. Беркем дә Аллаһының изге рухыннан башка тәүбәгә килә алмый. Әйдәгез, башта кешене тәүбәгә китерү өчен изге рухның нәрсәләр эшләгәнен карап үтик. Тәүбәгә китерү өчен Аллаһының изге рухы кешене еш кына хурлыкка төшерттерә, кешеләр алдында көлкегә, мәсхәрәгә калдыртыра. Сәйрәйме? Кайсыгызның хурлыкка төшеп мәсхәрәгә каласыгыз килә? Мөгаен беркем дә мин телим димәс, шулай бит? Нишләргә соң? Сез үзегез сайлый аласыз. Юк, мин теләмим дия аласыз. Ул чакта сезгә тапшыруны азакка кадәр тыңлап бетерү дә кирәкмәячәк. Яки мин риза, ихлас тәүбәгә китерү өчен Аллаһының изге рухы мине хурлыкка төшертерергә, кешеләр алдында көлкегә, мәсхәрәгә калдыртырга тели икән. Булсын, шулай булсын, тик ихлас тәүбәгә килергә генә булышсын. Мин риза дия аласыз. Әгәр сез шулай дия аласыз икән, бу сезнең Аллаһыга баш ию өчен атлаган беренче кыю адымыгыз булыр. Чөнки хурлык аша үтү безнең һәрберебезгә дә бик кирәк. Ни өчен дисезме? Безнең тәкәбберлегебезне, минлегебезне бөгәр, сындырыр өчен. Шунсыз Аллаһыга баш ию мөмкин түгел. Хәтта пәйгамбәрләр дә бу юлдан үткәннәр. Бар дошманнарыма, хәтта күршеләремә көлке булдым. Мине ни өчендер сүктеләр һәм һич туктамадылар. 200 мыскыл итүчеләр белән миңа тешләрен шыкырдаттылар. Көн саен хурлыгым күз алдымда. Йөземне уят каплады. Хурлаучылар һәм әләкченең тавышыннан, дошманнан һәм үч алучыдан интегәм, дип яза пәйгамбәр Дауд. Нигә булай эшлисең ул изге рух? Алла сүзе безнең соравыбызга булай дип җавап бирә. Кешеләр үзләренең каршылыклары белән Алланың ачуын китергәннәр һәм канунсызлыклары өчен кимсетелгәннәр. Әйе, үзебезнең канунсызлыкларыбыз, гөнаһларыбыз өчен бу. Ләкин әле бу тәрбия чарасы гына. Аллаһының гадел җәзасы безнең һәр гөнаһыбыз өчен мәңгелек тамук. Без кешеләр барыбыз да кимсетелүләргә генә түгел, мәңгелек җәһәннәмгә лаекбыз. Әмма Худай шәфкатьле һәм озак түзүче. Ул безнең барыбызның да тәүбәгә килүебезне һәм үзенең балалары булуыбызны тели. Эй Худай, алар синең йөзеңне эзләп тапсыннар өчен, аларның йөзләрен хурлыкка капла, дип дуга кыла Худай пәйгамбәре. Менә ни өчен кирәк икән тагын хурлыкка калу. Синең йөзеңне эзләп тапсыннар өчен, ди изге язма. Сезнең ишегез пошканы бармы? Үзегезне кая куярга белми, урын тапмый, җаныгыз тынычсызланып, йөдәп бетеп, эш пушу кичергәнегез бармы? Бу изге рух эше. Йокысызлыктан интегәсез икән, белеп торыгыз, бу да изге рух эше. Эш пошудан, жан тынычсызлыгыннан качу өчен кеше ни генә эшләми? Әйе, дарулар, күңел күтәрү чаралары, телевизор һәм эш мәшәкатьләр сезне бәлки бераз оныттырып, күңелегезне юатып һәм тынычландырып торыр. Ләкин булар барысы да алдаугыч һәм вакытлы чаралар гына. Бер акыл иясе яхшы әйткән: Алла кешене
аның белән якынаю өчен яратты, һәм кешенең йөрәге Аллада тынычлык тапмый торып, тынычланмый. Давыд пигамбәр булай дип язган: "Әй Ходай, кашанга чаклы мин җанымны тынычсызлыкта, күңелемне көн-төн кайгыда тотармын. Җаным да бик йөдәде, һәм мин әйттем: Әй, миндә күгәрчен канатлары булса иде, ошып китеп тынычланыр идем. Әй җаным, ник кайгырасың, ник эшемне пошырасың? Аллага өмет тот, әле мин Алланы, минем коткаручымны шөһрәт итәрмен." Изге рух шулай ук кайгы хәсрәтләр, газаплар килүгә юл куя. Булары да кешенең тәкәббер, каткан йөрәген вак кына кисәкләргә үзгәләп, минен җимереп ташлап, аңа яңа, йомшак йөрәк бирер өчен. Сез телисезме үзегезгә кайгы хәсрәтләр, газаплар килүен? Теләмисез? Әйе, булары бик ачы дарулар. Әмма алар безгә файдалы ди изге язмалар. Тән газабы кичерүче гөнаһтан читкә борыла дип яза Аллаһның Рәсүле. Тормышым авыруларда, гомерем газапларда үтеп китте. Йөрәгем кайгыра, гөнаһларым күплегеннән. Сөякләрем тынычланмый, җаным кайгы белән тулы. Мин тоткында, чыгар хәлем юк, дип пәйгамбәр үзе турында. Кайгылы чагымда Худайны эзлим дип укыйбыз Зәбурдә. Әйе, еш кына ачы кайгылар килгәнче, без әле ихлас күңелдән үзебезне яратучыга мөрәҗәгать итмибез. Күңелебез дә дөнья ярата, Аллаһыга дугаларыбыз да җылымсак гына була. Тагын нәрсә эшли изге рух кешеләрне тәүбәгә китерү өчен? Ул аларны җаннарын нечкәртер өчен Алла сүзенә сусата. Кеше бәлки үзе дә еш кына үзенә нәрсә кирәген, нигә тормышыннан канәгать түгеллеген, эче пошуын, эзләнүен аңлап та бетми. Алла сүзен ишетергә, аны белергә теләп бу җан сусый. Ул хакыйкатьне табырга тырыша. Дин укытучыларының өйрәтүләре дә, ата-баба юлларын үтәп, Аллага ярарга тырышу да аңа йөрәге эзләгәнне бирми. Әй Алла, әй Аллам, иртәдән үк сине эзлим. Кеше үтә алмаслык, сусыз буш җирдә. Тәнем ни хәтле кибенеп торса, җаным шул хәтле сиңа тилмереп тора. Булан шишмә суына барасы килгән күк. Әй Алла, минем җаным сиңа барырга атлыгып тора. Кулларымны сиңа күтәрәм. Җаным сиңа сусаган җир кебек тора, дип яза Давыд пәйгамбәр. Изге рух шулай ук кешенең вөҗданы аша гөнаһларын һәм аларның җирәнгечлеген күрсәтә. Бигрәк тә ул бу турыда изге язмалар аша сөйли. Куеп пот ясаучы, аңа табынучы җирәнгеш, үги анасы белән ятучы, килене белән ятучы, ир кеше белән хатын-кыз белән яткан кебек ятучы җирәнгеш, ялган сөйләү, Раббы алдында җирәнгеш, бозыкның дугасы җирәнгеш, күңеле мәкерлеләр, Раббы каршында җирәнгеш һәм бик күп башка кабахәт эшләрне фаш итә изге рух. Гөнаһның ул үтергеч агу һәм Аллаһы каршында җирәнгеш нәрсә икәнен күрсәтә. Шулай изге рух кешеләрнең таш бәгырьләрен җимереп, Аллаһының сүзләрен йөрәкләренә кабул итеп, алар яңа затка әверелсеннәр өчен күңелләрен нечкәртергә тырыша. Гөнаһлы юлларыннан борылып, Алланы эзләсеннәр өчен изге рух аларның канунсызлыкларын, пычрак гөнаһларын ачып, Аллаһы һәм кешеләр алдында уятка калдырырга тели. Зиначы күңелләрен җимерермен, алар үз-үзләренә җирәнгеч булырлар. Синең бөтен шакшылыгыңны башыңа каплармын ди Ходай Язекил пәйгамбәр аша. Кайгы хәсрәтләр, эш пошу, җан тынычсызлыклары, тән һәм җан газаплары биреп, хурлыкка төшертереп, кешеләр алдында көлкегә, мәсхәрәгә калдыртырып, гөнаһларын башларына каплап, аларның кабахәтлекләрен һәм җирәнгечлекләрен Ходай каршында ачып, изге рух кешеләрне ихлас тәүбәгә килергә әзерли. Бу эшләрне ул аларны үлем күләгәсеннән чыгарып, богауларын үзәр өчен эшли. Буларның барысы аша чыннан да Аллаһыны чын күңеленнән эзләгән. Аны танып белергә һәм кануннарына буйсынырга теләгән. Тугры иман итүче генә үтә ала. Аллаһы үзенә күңелендә мәкерлек калдырмаган ихлас җаннарына гына кабул итә.
Худайга без берни бирә алмыйбыз, чөнки җирдә, галәмдә аларны тутырып торучы бар нәрсә дә аныкы. Безне шакшылыкларыбыздан юып тазартсын өчен Аллаһыга без үзебезнең пычрак гөнаһларыбызны гына китерә алабыз. Алардан башка безнең үзебезнең нәрсәбез барсың бу дөньяда? Әмма Худай безгә әле тәүбә итәргә вакыт бирә. Китерегез миңа бар канунсызлыкларыгызны, мин сезне кар кебек агартырмын. Ачыгыз әрнегенләп сасыган яраларыгызны, мин аларга май сөртеп бәйләрмен. Сезне үзем сауыктырырмын. Йөкләре авыр булганнар, алҗанганнар, сусаганнар, барыгыз да минем яныма килегез. Мин сезнең йөкләрегезне үзем күтәрермен. Җаннарыгызга тынычлык, карыннарыгызга тере су бирермен. Сезне мәңгелек үлемнән үзем коткарырмын. Килегез минем яныма, берегезне дә кире борып җибәрмәм, дип чакыра бүген һәркемне Ходай, чөнки ул беркемнең дә һәлак булуын теләми. Ходай аны яңадан тудырсын, аңа яңа йөрәк, яңа рух бирсен өчен кеше нәрсә эшли аласың? Изге язма безгә Алла сүзен, аның өйрәтүләрен кабул итәргә, яратырга куша. Шул чакта гөнаһларын Раббы алдында икрар итеп, аларны калдырган җанга Алла сүзе тере орлык булып, аның күңеленә керә һәм үз эшен башкара. Күпләр үзләренең язмышларыннан канәгать түгелләр. Авыр кайгы хәсрәтләр, газаплар өчен Аллаһыга аларның күңелләре рәнҗи. Ни өчен минем язмышым шул кадәр авыр, аяныч дип зарланалар. Былай эшләүчеләр Аллаһының изгелеген, аның мәрхәмәтен аңларга теләмиләр. Аллаһы миңа язмышны белми биргәнме? Мине кимсеткәнме? Мин, җир корты, Алланы төзәтмәкче буламмы? Кем мин, әгәр Алланы да өйрәтергә телим икән? Мин ул чакта Алладан да бөегрәк булам түгелме соң? Алла биргән язмыш иң яхшы язмыш. Ходай безнең һәрберебезне дә бик ярата. Һәм гөнаһларыбыздан үзе әршеп, чистартып бетереп, безне яңа затлар итәргә тели. Шуңа күрә изге рух безнең табигатыбызны яңартыр өчен үткен пычак, кыргыч һәм башка авырттыра торган кораллар куллана икән. Димәк, безне гөнаһ эшләреннән, шакшылыкларыбыздан тазарту өчен безгә булар бик кирәк. Әгәр Аллаһка яраулы яңа затка әверелергә телисез икән, буйсыныгыз изге рухка. Эшкәртсен ул сезне. Үзе генә белгән ысуллар белән. Карышмагыз изге рухка, чөнки ул гына сезне Аллаһка яраулы итә ала. Алла безне гөнаһ кылуны ташларга, иманы юклар сукмагыннан качарга, явыз гамәлләрдән ерак торырга чакыра. Һәркем гөнаһлары өчен кайгырсын. Йөрәкләрегезне өзгәләп Ходай Аллаһыга таба борылыгыз. Көне төне елга булып күз яшьләрең аксын. Үзеңә тынгылык бирмә, йөрәгеңдәген Ходай йөзе алдында түк. Ди безгә Алла сүзе. Яңа рух, яңа йөрәк кабул итәргә теләгән җан Дауд пәйгамбәр кебек ихлас күңелдән дуга кыла ала. Ходай, мине терелт, җанымны кайгыдан чыгар, саф күңелле ит, рухымны яңарт, үз сүзең буенча мине терелт. Ходай мәрхәмәтле, ихлас күңелне ул ишетә һәм аның җанын коткара. Изге рух сезгә дә ихлас тәүбәгә килергә булышсын һәм сез Аллаһыдан яңа йөрәк, яңа рух кабул итсәгез иде дип, сезнең өчен дә дугалар кылып калабыз.